Исәнмесез, адымларны башлыйбыз. Студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге чыгарылышта. Башланган эш, биткән эш. Минтимер Шәймиев Яңарыш фондын тарихтан милли мәгарифнең киләчәгенә бора. Әзигә белән Болгарда аның үзен, тормышыбызны үзгәрткән бабай диләр. Не зря бабаем зовут. Банкларда акчалары янган кертемчеләргә яртышар миллион. Аны кайда һәм ничек аласы? Безнең әңгәмә. Изге урын буш тормый, акча җыеп хаҗга сәфәр вәгъдә итеп юкка чыккан туроператорлар урынына кемнәр килер? Алар офисларыннан киткәннәр, телефон номерларына җавап бирмиләр. Йөрәк җылысы керсәгенә йөрәкләргә барып җитәрдәй әйбер килеп чыгала. Республиканы Яңарыш фонды бу атнада Болгар белән Зөя утрау шәһәрчегендә алып барылган 9 еллык зур эшенә йомгак ясады. Минтимер Шәймиев еллар буе күңелендә йөрткән, сәгате суккач кына бар дөньяга игълан иткән һәм мизгеленә кадәр үз кул астында җентекләп башкарган проект иде бу. Җомга кичендә Казанда узган тантанада проектны халкыбызның борынгы карашын тамырдан үзгәртеп, рухи һәм мәдәни яктан үзгәреше дип бәяләделәр. Я поздравляю вас с успешным завершением 9-летнего проекта «Булгар и Свияжск», проекта, который показал, как можно вместе, объединив усилия государства, общественности, международных организаций и бизнеса, создать, ну я не скажу, что на пустом месте, но на месте запустения, на месте, где, казалось бы, уже невозможно возродить то великое историческое наследие, которое оставили наши предки, создать замечательный музейный, культурный и туристический центр. Президент яшереп тормады, башлаганда бу проект аңа да башкарып чыга алмаслык булып тоелган икән. Все эти вещи казались очень сложные, и все это, казалось, будет очень далеко. Тем не менее, Минтимер Шәймиев сумел сплотить команду, убедить всех нас, подключить к этой работе крупные наши предприятия, бизнес, население. Минтимер Шәймиев хәзер фондның эшчәнлеген яңа халкыбыз өчен бик мөһим эшкә юнәлтәчәк. Ул Казанда 3 телле мәктәп, мәгариф проекты булдыру теләген җиткергән иде инде. 165нче мәктәп базасында оешырга тиеш ул. Беренче президент исемендә тәкъдим итте. Ул безнең программа белән дә аваздаш. Первую новую школу можно было бы назвать «Адамнар через тире к знаниям и согласию». По-моему, прекрасное название. Шаг за шагом идти к знаниям и к согласию. Такая постановка вопроса, она должна быть также по душе всем. Изгәниятләр әлбәттә тормышка ашырылырга тиеш. Тормышка ашканнары Болгар, Зөя бүген республиканың энҗе ташлары кебек ЮНЕСКО билгеләре белән балкыйлар инде. Чын мәгънәсендә халык проекты иде бу. Яңарган һәйкәлләр, үзгәргән үз аң турында Айгөл Бәдретдинова. Я его люблю. 4 яшьлек Иван Азбукин Зия утрау шәһәрчегендәге үзгәрешләрнең тире шаһиты. Захаровлар гаиләсе кебек үк. Реставраторлар династиясе монда инде 20 елдан артык уникаль тарихи үрнәкләрне өйрәнә. Яңарыш алар күз алдында бара. По-моему, счастливы все, потому что они жили, чувствовали себя заброшенными. Сейчас люди почувствовали, что они вместе со всей страной, что они могут развиваться. Бу изге теләген Минтимер Шәймиев нәкъ 9 ел элек бөтен кешегә ачып салган иде. Хәтердә әле ул карлы көннәр. Яңарыш уздырылачак, Зиягә делегацияның беренче килүе. Куркып калучылар, яңалыкка кискен каршы торучылар. Выгонять не думайте нас? Кто здесь рос корнями, кто здесь живет, никто вас трогать не будет. На одном же невозможно, иначе и детей никогда уменьшать не будет. Беркем санап бармаган Минтимер Шәймиев бу 9 ел эчендә Болгар белән Зиягә ничә тапкыр барып кайткан икән. Халык белән фикерләшеп, халык фикерен исәпкә алып. Я не знаю на камеру, можно, нельзя. Не зря его бабаем зовут.
И вот это вот ощущение, что Бабай все время присутствует, что ему это не безразлично, вот это вот было для нас очень важно. Контролировал каждую мелочь. И мне кажется, это очень важный такой эффект, потому что у него была какая-то действительно вовлеченность в это дело. Он с большим энтузиазмом и интересом в этот проект вошел. И вот этот его энтузиазм, мне кажется, это главный мотор был тех изменений и есть, которые у нас произошли. Районнарны газлаштыру иске торактан яңасына күчерү Болгарда 64 яңа йорт төзелә. 60 айрым һәм 4 күп катлысы. Зия утравында яшәүчеләр 22 яңа йортка күчә. Уважение, доверие к нему со стороны нашего населения, безусловно, настолько колоссальное, огромное. Его опыт, его интуиция, его знания, его желания и умения, они сделали свое дело. И очевидно, что главный успех нашего проекта это в том, что его задумал и реализовал наш первый президент. Республика җитәкчелеге теләктәшлеге, федераль үзәк, инвесторлар һәм төрле оешма вәкилләре кушылуы эшне глобаль итә. 9 ел эчендә 50-дан артык тарихи объект торгызыла. Таркалу куркынычы булган уникаль объектларны махсус кырылмалар белән каплау, археологик казылмаларны рәткә китереп зоналарга бүлү, бары тик 2 илдә генә булган агач музейын ачу. Искиткеч музей югары технологиялар кулланып эшләнгән. Минемчә, агачны консервацияләү буенча мондый усул уникаль, чын мәгънәсендә үрнәк практика. Кеше ышанмаслык әйбер эшләнде, чөнки менә 9 елда туристлар потогы 30 меңнән 540 меңгә җитте, 18 мәртәбә артты. Һәм менә шушы Болгарда һәйкәлләр реставрацияләре, яңа менә анда музей төзелде, яңа музей. Памятный знак, Ак мәчет, музей хлеба, академия һәм Кулгали гостиница. Менә бу шунардан кала тагын бизнесменнар 9 кафе, ресторан ачтылар. Һәм менә шушы барысы да бергә яңадан 100-дән артык эш урыны ясалды менә шу кешеләргә. Сакчылар, музей хезмәткәрләре туристик үзәктә яшәп хезмәт итү алар өчен горурлык һәм бәхет чыганагы. Даже вот не тянет меня в Казань, потому что монда бик свежий воздух инде. И балаларыбыз да безнең бик это әйбәт укыйлар да. Мәктәптә. Әле 15 еллап элек без мәктәптә укыган балалар экскурсиягә килгәч, гадәттә менә шушы 17нче гасырда төзелгән чиркәүгә тукталып, табигатьнең матурлыгына хозурланып кайтып китә идек. Бүген исә Зия утрау шәһәрчеге бер көн эчендә күреп бетерә алмаслык халыкара масштабтагы туристлык үзәге. Бүген биредә һәрбер йорт музей. Балачакта Аягис остров Свияжскига барып кайтыйк әле лыжадан монда килеп, бер кешедә күренгән кебек җылы, мертвый авыл шикелле инде бу. Формируется целая плеяда людей, которые умеют восстанавливать старину. Ведь по большому счету у нас и таких специалистов уже практически не осталось. Сегодня мы можем сказать, что и в Булгарах, и здесь работают одни из лучших как наших местных, так и специалистов со всей России. Это очень редко. Мы все сейчас живем в мегаполисах. Здесь я могу жить за городом, но работать в одной из современных лабораторий, заниматься научной реставрацией, не просто ремонтировать памятники, а изучать их. Популярное такое выражение, там, американская мечта, а еще такая свияжская мечта. Появилась возможность здесь приобрести небольшой участок, потом построить дом, сюда же перетащить свою лодку парусную любимую и вот заниматься любимым делом. Музейлар эшчәнлегенә тамырдан яңача караш, туристларны кабул итәргә өйрәнү, тарихи объектларны торгызганнан соң да бу эш дәвам итә. Ул эш урыннары, чөнки менә 9 ел дәврендә безнең 29 яңа музей объектлары ачылды. Кунакханәләр. 10 елга кадәр физикмыш кеше эшләсә, хәзер 210 кеше эшли. 30 мең турист килгән булса 10 елда. Быел 18 елны бетердек без 521 мең турист килде. Болгар һәм Зияне төзекләндерү фәнни мәктәпләр эшчәнлегенә җан өсти, булмаганнарын булдыра. Мәсәлән, археология мәктәбен. Яңа уку программалар, археология магистр программа бакалавриат ачылды. Ул безгә специалистларны үзебездә тәрбияләп, үзебездә үстергән мөмкинлек арттыра. Многие люди даже защитили
определенные научные степени именно на этом объеме работ, которые произошли. Благодаря Митхину Шариповичу только это стало возможно. Бу проект хәйриячелеккә карашыбызны үзгәртте. Ул аны халыкчанрак итте. 9 ел эчендә Яңарыш фондына ярдәм итүчеләр саны 61 мең кешегә җитә. Безусловно, то, что удалось привлечь население республики к Болгару, к Свияжску, к его истокам, к его истории, к его духовности, это тоже очень мощно получилось, и это тоже стало источником наших таких вот хороших побед. Я даже не побоюсь этого слова. Потому что победа действительно одержана, мощная, значимая, содержательная и беспрецедентная. Вы знаете, хочется сделать еще лучше, поэтому мы не перестаем мечтать. Кайчандыр бу кыз Зия утрау шәһәрчегенә гашыйк булып монда яшәп калган. Ә бүген Болгарда Зияның Успение соборы һәм монастыре да ЮНЕСКОның бөтен дөнья мәдәни мирас исемлегендә. Показывает, как люди живут вместе. Это показывает глубину нравственного, я бы сказала, нравственной ценностей Татарстана, народа Татарстана и богатства Российской Федерации. Без 9 ел буе рухи яңарышта яшәдек, ә ул биргән үтәргеч көч бу омтылышны яңа буыннарга да җиткерәчәк. Через ту деятельность, которую мы с вами делаем, мы обретаем духовность нашего народа. Я вам должен сказать, что это обеспечивает нам прекрасное будущее для дальнейшего развития нашей родной республики. Сегодня это как бы слова, но мы убедимся в этом. Яңарыш проекты тәмамлангач, Зия утрау шәһәрчегендә яшәгән Мәскәү реставраторларының оныклары Михаил туа. Бу символик мәгънәгә ия диләр алар. Гаиләдә яңа тормыш башлана, димәк, рухи яңарыш дәвам итә. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лабанов, Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Моторлык яңарыш темасын дәвам итеп, Казанның тарихи үзәге, Кремль ярбуы тирәләре, кунаклар һәм казанлылар өчен тагын да уңайлана. Бүген милли мәдәни үзәк янында өр-яңа парковка ачылды. Бу Таиф компаниясының шәһәргә бүләге. Исегезгә төшерик, ул урынның өстен Таиф тулысынча тәртипкә китереп, ял итү, йөрү өчен яңа зона ясаган иде инде. Бүгенгесе шуның дәвамы. 3, 2, 1, поехали! Бу минуттан парковка ачык, рәхим итегез диясе генә кала. Яңа объект белән президент шәхсән танышты. Бу Кырма Таиф компаниясының шәһәргә бүләге парковка Татарстанда иң зурысы, Россиядә ул 2нче урында, аны катлаулы инженер корылмасы диләр. Чөнки компаниягә эш алып барганда урнашкан урынның үзенчәлеген исәпкә алырга кирәк була. Бинага 2 яктан керергә мөмкин. Эштә җылы, якты лифтлар эшли, электр машиналарына зарядка салу станцияләре бар. Таиф компаниясына бик зур рәхмәт. Бик мотор итеп, затлы итеп, менә шушындай паркинг килеп чыкты. Монда машиналар куеп, набережныйга төшәргә була, һәм менә җәен сөйләштек, детский парк ясарга, балалар өчен парк булачак. Бу зур инвестициялар, бу безнең республиканың 100 еллыгына беренче зур бүләк менә Таиф компаниясына. Президент Таиф оешмасының шәһәргә бүләге тагын булачагын искәртә. Алар эшне Аккош күленә яңа сулыш өрүдән башладылар. Бер елдан Таиф НКЦ белән фокус бакчасын тәртипкә китереп, ял зонасы булдыра. Бу корылмадан соң оешма Казан суның сул ярын яңарту проектын тәмамлый. Таиф всегда выполняет взятые на себя обязательства. Таиф компаниясе үзенә алган бурычны һәрвакыт ахырга кадәр үти. Инвестиция киңәшмәсендә яңгыраган барлык теләк тәкъдимнәр исәпкә алынды. Хәзер әлеге комплекс күп кенә проблемаларны шишәргә ярдәм итә. Казан халкы үзгәрешләргә бәя биреп өлгерде инде. Уңайлы, киң булса да инде, ансай бәтен. Мне нравится. Мы постоянно там гуляем, с детьми отдыхаем. В городе парковок становится все больше, это хорошо. Яңа парковка шәһәрнең үзәк урамнарында техника санын киметәчәк, яр буена ял итәргә килүчеләргә машинасын калдырырга җайлы урын булачак. Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Акча кертемнәре темасын дәвам итсәк, бу атнада банклар бүлгенлегеннән зыян күрүчеләргә ярдәм фондыннан күптән көтелгән яңалык кире бириште. Монда акчалата ярдәм күрсәтә башлыйлар. Кемгә, күпме һәм кайчан? Нечкәлекләре хакында фонд җитәкчесе Айрат Нуриддинов белән әңгәмә курдык. Айрат Рафкатович, исәнмесез? Хәерле кич. Без сезнең белән бүген күңелле яңалыклар белән уртаклашыр өчен очраштык. 1 марттан ярдәм фонды зыян күрүчеләргә акчалата ярдәм күрсәтә башлый. Әйдәгез шуның шартлары турында кайчан, кемгә, нинди вакыт эчендә ярдәм булачак? Мы сразу хотели сообщить о том, что с 1 марта
мы начинаем заключать договора, соглашения о переступке права, которые касаются, мы называем это выплаты всем по 500. Это речь идет о том, что физические и юридические лица, у которых сумма вкладов превышали 500 тысяч, они теперь тоже попадают под категорию поддержки, и фонд будет выплачивать им 500 тысяч. Кроме того, мы еще включили очень важную категорию, это ТФБ «Финанс». Лица, которые в судах все-таки не смогли выиграть, порядка пока идет речь о 378 потерпевших лицах, им также мы планируем выплатить 500 тысяч. Общая сумма выплат составит порядка, по нашим расчетам, около 2 миллиардов и затронет свыше 4 тысяч вкладчиков. Индекс менә 1 марттан ярдәм күрсәтеләчәк категориягә әйләнеп кайтсак, алар хәзер нишләргә тиеш була? Яңадан документ җыярга кирәкме, каядыр килергә кирәкме 1 мартка кадәр? Мы прием заявлений начали с 1 сентября 2017 года. Соответственно, те лица, которые подали и которые до настоящего момента под категорию не попадали, по ним эти заявления были приостановлены. Сейчас с 1 февраля наши операторы начнут обзванивать, мы их разморозим, дадим им движение, но надо сразу пояснить, что понадобится, видимо, донести некоторые документы или, по крайней мере, в электронном виде их представить. Менә бу 500 мең сумлар акчаны кайтарып бетерер өчен күпме вакыт кирәк булачак? 1 айдамы, 2 аймы? Сразу мы поясним, что в соглашении мы вставляем пока срок выплат в течение года, то есть мы оставляем себе все-таки определенный резерв по времени в случае, если у нас все-таки не столь быстро будет пополнение фонда. Һәр зыян күрүчегә 500 мең сум акча бүлү карарын кем кабул итте? Ни өчен нәкъ менә 500 мең сум размеры алынды? Бигзур Рахмат Руслан Грачка. Все-таки решение было принято президентом, он вник в проблему. Вообще деятельность фонда всегда была под контролем Руслана Галеевича. Естественно, данная сумма не будет последней. Мы полагаем, что по мере наполнения фонда будут следующие выплаты. Зыян күрүче бүтән кешеләр бүтән сумманы кайтарып бетерүгә өметләнә алалмы? Менә сезнең алга таба эшләрегез, адымнарыгыз нинди булачак? Все-таки именно подход республиканского фонда с учетом того, что очень много было вкладчиков с относительно небольшими суммами. И вот мы, еще раз подчеркну, то, что охват 80%, по большому счету, вот эта сумма 500 тысяч, это значит, что 80% физических лиц вкладчиков, мы могли полностью им закрыть всю задолженность. Радar Хаты Бигзур Рахмат сезгә интервью өчен мондай күңелле яңалыклар уңайыннан ешрак очрашырга язсын. Бигзур Рахмат. Җәмгыятьтә нидән генә зыян күрүчеләр юк, хәтта иң изге һәм саф дип саналган дин хезмәтләре өлкәсендә дә хилафлыклар артты. Зыян күрүчеләр сафын узган ел ахырында хош сәфәренә җыенып та алданып бара алмый калучылар тулыландыра башлады. Акча җыеп югалган оешмаларны эзлиләр, ә Дәүләт Думасы яңа закон әзерли. Бер пешкәч өреп кабарлага калмасын өчен нишләргә кирәклеген Нияз Рахман искәртер. Июль айында мин үзем түләгән идем. 95 мең шуны кайтарабыз дигәннәре. Сөмбелә Фәхретдинова узган елны хаҗга бара алмый калучылардан, аның кебек зыян күрүчеләр Чаллыда гына дистәләгән кеше. Шәһәрдәге Хаҗ фонд җәмгыятеннән юллама сатып алган булалар. Сәфәр өзелә үз куллары белән китереп биргән 200 мең сумның яртысын гына кайтарып ала Сөмбелә ханым. Алар офисларыннан киткәннәр, телефон номерларына җавап бирмиләр. Алар бара алмыйсыз дигәчтен, шуннан соң мин сразу 2 дә уйламыйча судка бирдем. Чаллыдагы Хаҗ фонд оешмасы суга төшкәндә юкка чыга. Шушы алданган кешеләрне яклыйм. Дөресен әйтим инде. Аның битендә бу мәсьәләне оештырган кешеләр дә баштан ук аңлап эшләгәннәр. Алданган халык төрле органнарга мөрәҗәгать итә. Роспотребнадзорда әйтүләренчә, бу оешманың рөхсәте булмаса да, дини туризм белән шөгыльләнү ачыклана. Хаҗ фонд махсус аккредитациясеннән мәхрүм ителгән килеш пенсионерлардан акча җыйган. Нәтиҗәдә алданған кулланучыларның мөрәҗәгате бездә 2 тапкырга артты. Хаҗиларны чемоданга утыртып калдырган тагын бер оешма Урал сервис, аның җитәкчесен хәзер хукук сагында торучылар федераль дәрәҗәдә эзли. Оешма халыктан 2017 елда 120 дән алып 160 мең сумга кадәр акча җыя. Хаҗга барыр вакыт җиткәч, компания вәкилләре үз клиентларына шалтыратып, төп хаҗны гомра хаҗга алыштырырга тәкъдим итә. Баш тарткан кешеләр акчаларын инде бөтенләй күрми. Ул операторлар ниндидер квоталарга өметләнеп, кешеләрдән инде акча җыйганнар. Сәгъд Гарабистанда тиз генә инде торырга урыннар ашау өчен акча күчерергә кирәк. Әлбәттә,
Инде алар күчерелгән, квота юк, һәм бик күп кешеләр алданып калдылар. Россиягә мөселманнарның изге сәфәрен оештыру өчен ел сайын 20 меңнән артык квота бирелә. Аларны төбәкләрдәге дини нәзарәтләренә бүләләр. Алар исә рәсми туроператорларга тарата. Бүгенге көндә хаҗиларны изге сәфәргә җибәрү белән Россиядә аккредитация узган барлыгы 8 оешма шөгыльләнә. Алар Мәскәү, Дагыстан, Чечен, Кырым һәм Татарстан республикаларында үз эшчәнлекләрен алып бара. Бездә әлеге 2012 елдан бері оешкан. Шунысын әйтергә кирәк, Татарстанга ел сайын 1500-га якын квота бирелә. Без бүген Татарстанда дини нәзарәте карамагында эшләүче Дом РТ Хаҗ оешмасында булдык. Монда әйтүләренчә үзләренә килгән квотага сәяхәтне алар үзләре генә оештыра, арадашчылары юк. Официальные Татарстанныкы, официальный муфтиятныкы бер туроператор бу как раз Дом РТ Хаҗ. Сезнең бүтән бернинди туроператорлар да юк инде. Бары тик сезнең менә сез генә рәсми. Монда сорау кала, рәсми операторлар квотаны үзләре генә тота икән, халыкны алдаган оешмалар сәяхәтне нәрсә нигезендә оештырырга җыенган. Димәк, алар квотасыз килеш юллама саткан булып чыгам әллә инде билгеле булмаган башка схемалар бармы? Фаразларга гына кала. Квота ул дини нәзарәтләренә бирелә. Муфтиятләргә бирелә. Шуңа күрә аларның квота булмагач, алар путевкаларын сатканнар һәм квота ала алмагач, шундый хәлдә калдылар. Шуңа күрә монда посредник булырга тиеш түгел. Әйдәгез хәзерге вазгыятькә әйләнеп кайтыйк. Быел безнең Дом РТ Хаҗ рәсми операторына 1800-гә якын квота бирелгән. Бәясе 160 меңнән алып 255 мең сумга кадәр. Монда алып бару һәм алып кайту, яшәү, ашау, корбан чалуга карап бәя аерыла. Хаҗга бару 300 була алмый ди операторлар. Шуңа күрә түбән бәя шик уятырга тиеш. Анда кирәк булыр аныкы лицензиясе, сертификатлар, барысы да сертификатлар тиеш булырга. Анда Ростуризмдан, Хаҗ миссиядан кирәк ул аккредитованный компания булсын. Вот самый важный инде. Шушыннан бардым диясез аркылы. Рауя Пасафина быел Мәккәгә җыена алдану очраклары турында ишеткән, бераз шикләнә. Еллар буе җыйган акчасын кемнең югалтасы килсен, шуңа күрә бары тик рәсми оешманы сойларга булган. Бу компания ышанычта ничә елдан бирле монда кешене алдамыйлар, матур гына баралар, матур гына хаҗ кылып калалар дип аңлаттылар. Хаҗ бик катлаулы сәфәр, шулай да гадәттә анда өлкәннәр юл тота. Монда медицина иминиятләштерүче лицензия, махсус аккредитация кебек нечкәлекләргә игътибар итәргә кушалар. Бу эшне тәртипкә салу өчен Дәүләт Думасы депутатлары яңа закон кабул итәргә җыена. Анарада ул законны без ахырына кадәр кабул итәбез. Бары тик дини оешмаларына шушындый мөмкинчелек бирергә хаҗга баруны оештыра алар. Аның тәртибен дә беләләр, алар ничек оештырырга икәнен дә беләләр, алар кешеләр белән күптән инде шөгыльләнәләр. Bütün kvotalarını da şu dini işmalarla haçga barışlarını оештыру için başka türlü işmalar almıyorlar, bir туроператорларымдар. Күп нәрсә кешедән тора дип белгечләр. Монда зур акча белән эш иткәндә урамда беренче очраган оешмага ышанырга ярамый. Хаҗга җыенган кешегә менә инде хаҗга җыену гына түгел, инде менә зирәк шушы вазгыятны өйрәнергә кирәк. Кеше бит ул интернетта изли, бу да дөрес түгел. Кеше хаҗга барырга тели икән, ул әзерләнергә тиеш. Башта мечеткә йөрсен, имам белән танышсын, и имам анарга аңлатыр, нинди хаҗ оператор аша барырга, чөнки имам ул шул хәлләрне яхшырак белә. Быел хаҗга мөселманнар август аенда җыена, туроператорлар белән килеп чыккан хәл быелгы сәфәрне оештыруга йогынты ясарга тиеш түгел диләр. Дини нәзарәтендә әле вакыт бар. Моңарчы сәфәрне оештыру базарында теге оешмалар алып торган урын хәзер рәсми 8 оператор өлешендә кала. Чаллы телевидениесе ярдәме белән Нияз Рахман, Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Эфирда кодаклык кына вакыт калды. Атнаның үткен яңалыкларын Данил Сафаров тәкъдим итә. Исәнмесез. Әле узган атнадагына Чубайс Тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе Мария Захарова белән Ольга Бузованы алыштырырга тәкъдим иткән иде. Дөресен генә әйткәндә, ике хатын-кыз өчен дә бу бераз шикле комплимент. Бу атнаны Захаровага матбугат конференциясе вакытында Болгария журналисты бүләккә сыр алып килде. Имеш, Көнбатыш матбугаты язуынча, Россиядә ашарга юк икән. Захарова, әлбәттә, бүләкне кире какты. Я смотрю, вы не голодаете. Просто мы вам привезли сыр как раз, чтобы вы не голодали, да. Нет, спасибо, у меня есть наш отечественный. Һәр һөнәрдә диярлек эштән кыстырып кайта торган берәр әйбер була. Заводтан кайтканда кесәдә шөреп, җыештыручы апа сабыннан үзенә өлеш чыгара. Авыл хезмәтчәне фермадан менгәндә буш менмим дип, култык астына берәр әйбер кыстырып менә. Татарда бу ничек атала? Әйе, шумара. Татарда гына булган тәмле бер сүз. Кыскасы, Мария Захарова бу атнаны шумарасыз калды.
Түбән Кама эшмәкәре бу атнаны мөгез чыгарды. Инстаграмына кызыклы гына видео элгән. Әтиләре кайтышка балалары бөтен идәнне 5000лек акчалар белән җәеп тутырганнар. Менә шундый кыйммәтле келәм. Әлеге видео хәтта Мәскәүдән үзәк каналларны да кызыксындырды. Мы для тебя сделали сюрприз. Мы из твоих денег сделали гигантский ковер. Бу роликта әллә ни юк та сыман. Кеше акча эшләгән икән, аннан теләсә ни ясасын. Люстра ясап белсен, свитер бәйләсен, җил өрсә, тәрәзәгә ябыштырсын. Әмма барыбер нидер күзне кырашулай бит. Хәерче байыса чабатасын түргә эләди халык. Бу да мөгаен шундый бер сынаудыр инде. Байлык белән сынау. Әмма шуны да онытмаска кирәк, байлык бүген бар, иртәгә юк. Тормышта да әкияттәге кебек кайбер келәмнәр оча торган коверга әйләнеп очып китәргә дә мөмкин шул. Кытайда 30 яшьтән узган кияүгә чыкмаган кызларга өстәмә ял бирә башлаганнар. Берәр кеше табып, кияүгә чыгып куймаслармы дип инде аптыраганнан. Шул рәвешле кайбер оешмалар яңа ел каникулларына 8 көн өстәгән. Имеш хатын-кызлар көне-төне эштә утырып, гаилә кыра алмый. Хуш, әйтик, мин 30 яшьтән өлкән кияүгә чыкмаган хатын-кыз ди. Миңа тиң ярымны табарга 8 көн бирелгән. Кая барыйм, кая чабыйм? Аннан 7 көн кала 6, 5, 4 Булай бит, акылдан язарга мөмкин. Аннары 8 көннән эшкә килеп керәсең дә, бөтен коллектив сиңа карый. Таптыңмы янәсе? Ә син башыңны иясең дә, моңсу гына компьютерың каршына барып утырасың. Кияүгә чыгу проблемасы безнең якларда да бар. Җитеш кенә шибәр татар кызлары, машинасы да бар, фатиры да, ипотекада. Кияүгә чыгарга ашыкмыйлар. Кытайлар булдыра алмаган нәрсә юк. Бәлки, бу экспериментлары да килеп чыгар. Ул очракта безнең кызларны күрше илгә мастер-класска җибәрербез. Только Кытай егетләрен ияртеп кайтмагыз. Үзебезнекеләр дә җитәрлек. Шушының белән адымнар тәмам. Киләсе атнада күрешербез. Исән-имин булыгыз.